Сабыйлар рәхәтләнеп йоклый, тәрбияче апалары алар торган вакытка әзерләнә. Бирдә йокы, уен бүлмәләре уңайлы итеп җиһазландырылган, тиешле шартлар тудырылган. Уенчыклар авыл җирлеге һәм хәйриячеләр булышлыгы белән алынган. Шундай хәтле теләп йөриләр балалар, әти-әниләр шундай хәтле риза. Балаларын даже китәсе дә килми. Алар уже унга хәтле саныйлар. Бу балалар кайсы балалар 2нче елга безгә 1нче класска баралар, алар уже барысы да 5 бала алар. Моннан мәктәп балалар бакчасына чыгучы балалар 5, алар уже унга хәтле саныйлар. Балалар бар, слог белән укып торган балалар да бар. Алар белән бит тырышып эшли воспитательница. Мәктәп бакчасы булган авыл бәхетле, баласының туган авылында белем алуына, балалар бакчасына йөрүенә ата-аналар шатланып туймый. Не дисәң дә нарасыйң үз вакытында ашый, йоклый. Биредә сабыйларны тәрбияче апалары төрле уеннар, җыр биюгә өйрәтәләр. Өлкән төркемдәгеләрне исә 1нче сыйныфка да биредә әзерлиләр. Алар өчен мөмкинлекләр җитәрлек. Очень довольна, что садик открыли. Мин балалар бакчасы ачылганга бик шат. Минем 2 балам бирегә йөри. Көне буена күз алдында булганга шатланам. Мига садикта ушый. Минем дусларым да күп. Ялка, без сезне яратабыз бу йылы. Син тагында моторак бизәгәнсең бу йылы. Балалар бакчасы мәктәп бинасында урнашкан. 1 ел элек авылда мәктәп тә ябылган иде, ләкин бина буш тормады. Әти-әниләр белән берлектә балалар өчен биредә төрле чаралар үткәрелеп килде. Бу ел исә мәктәптә яңадан башлангыч сыйныф укучылары белем ала башлады. Аларга 3 укытучы белем бирә. Район җитәкчеләренә бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Безнең япкан мәктәпне кире ачу безнең өчен бик зур шатлык. Безнең өчен дә, балалар өчен дә Якушкинга йөрү безнең бик уңайсыз әлбәттә. Менә инде безнең хәзерге заманда авылда мәктәп булу бик зур шатлык безнең өчен. Саллыгай авылында 16 яшь гаилә яши. Киләсе елга 10 бала балалар бакчасына чираттыра. Авыл җирлеге башлыгы Хәсибулла Хәмидуллин сүзләренә караганда, Саллыгай авылында демографик үсеш күзәтелә. Бу инде авылның киләчәге өметле дигән сүз.